Ашка казан астырма, тукка камыр бастырма ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар, бүгенге тапшыруга мин рәхәтләнеп ашап келдем, ләкин минем кунакларым ашмы, юкмы без хәзер әлбәттә тапшыру барышында белербез. Каршы алыгыз, бүгенге кунакларыбыз Яр Чаллыдан килделәр. Аяз Гыйләҗев исемендәге Яр Чаллы татар дәүләт драма театры артистлары Алсу Гыйльманова һәм Марсель Мусабиров. Театр яктылыкка нурга илтә. Subhanallah. Театр яктылыкка. Assalamu алейкум. Wa алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Алсу һәм Марсель. Куштерәшен төшерәсез. Şeyгә театрдан. Бысык Şeyгә эштән театрдан. Шаллыдан алып килде. Шаллыдан хәтле. Менә şeyләр эшәрсез. Үзегез ясап. Так, бик матур бүләк. Карале. Моның ичендә язулары бар. Бар шул. Ачып күрсәтсәң ярыймы? Әйе. Бик матур итеп тиргәнсең, конечно, име? Так, Әзерләнде инде. әзерләнә. Үзең? Төн йокламыйча. Үзең. Җәмәгатьдә Шаллы театрына TMTV, театрына TMTV каналына дигәнем ничек ачыла алсу? Әйдәле, ачып күрсәт әле. Во, күрдегезме? Шаллы театрына TMTV телеканалына дигән. Вот. Монда әле тәмле көрәш дигәне дә бар. Шаллы театр. Мин түзәм тапшыру ахырына хәтле. Бик зур рәхмәт, бик ярак алып куймыйбыз менә монда гына. Һәм кәрәзле бал. Син умарта артасыңмы? Әйе, Башкортстанда. Театрда. Башкортстанда. Мин уйлаган театрда Шырмада дип. Юк? Башкортстанда. Башкортстанда. Ким Башкортстан җегете? Шаллы кызы. Шаллы кызы. Эшлитерле бал гадәттә. Анашылды. Әйе, яз. Булат кыш көне бетте инде. Шаяртам әлбәттә. Димәк, кадерле кунакларыбыз. Тапшыруның шартын беләсезме? Беләбез, нәрсәдер пешерәбез. Әйе, нәрсәдер пешерәсез. Мин дә шуны хәтлесен генә беләм, нәрсәдер пешерәсез икәнен. Безнең телевизион тамашачыларыбыз нидер рецепт юллыйлар. Элегрәк без ул рецептны күрсәтәдик. Хәзер катлауланды. Әйтмәдегез шул. Әйе, хәзер бирем катлауланды. Без аны сезгә күрсәтмибез, нәрсә килеп чыгара тиеш икәнлеген. Аны мин үзем дә белмим. Аның біз ингредиентларын гына сезгә монда җәеп салабыз. Бу бөтенсен дә чыгарабыз, нәрсәдән ул ризык әзерләнергә тиеш. Пешерергә яратасыңмы? Яратам, вакыт кына бик кысан. Менә үзегезнең, икегезнең инде интуициясына таянып, шул әйберләргә карап, так, бу сыер ботыннан, бу үрдәк бүтәккәсеннән анда нәрсәдер әзерләп була инде дип, шуны әзерлисез дә ахырдан тикшереп карыйбыз. Бавыр гына булмас. Чагыштырып карыйбыз. Бавыр булмас. Нишләп бавыр? Бавыр, мин андый теге иштәге әйберләрне яратмыйм. Ашарга. Синнән сорап торалар инде. Алайса сиңа мөгез тояк кына бирәбез, асып тыштагы бит. Тояк белән мөгез ярыймы? Һәм чагыштырып карыйбыз ахырдан. Фотографияны. Әгәр дә туры килсә, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Күкмара Металлсавод заводыннан әлеге Күкмара табасын сезгә бүләк итәбез. Икегезнең берегезгә инде. Аңлашыла инде кемдә. Син өйләнгәнме? Өйләнгән. Өйләнгән. Жалко, син. Әйе, все нормально. Кияүдә. Все нормально. Кызларга гадәттә бирәбез инде. Шулай инде. Әгәр дә дөрес булса, дөрес булмаса, бу таба китә шул рецептны юллаучыга. Менә шулай. Аңлашылдымы? Ошоңа мин алып килде, әйдә бергә барыйк әле. Бер үзем җигәлмәсмен дә, әйдә ярдәм итәсең. Таба өчен көрәшергә кирәк булачак сезгә. Марсель пешеренергә ярамый, әйтәм, әйдә. Бирем аңлашылды? Әзерме? Әзер. Әзер булса, киттек әйдә. Я, Алсу, Марсель, менә. Bütün нәрсәләр монда. Үземдә хаҗәтләнеп карап торам әле. Сөт. Тавыкның теге ние? Фаршы. Фаршы дип әйтәң ярар, ите. Ичендә була торган ите бит аның. Әйе. Син моны ашыйсыңмы? Мандинәе бу. Моны ашыйсың. Грудка. Туше. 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 Менә бу туше ите, туше була. Бу камыр. Карта. Чипсы. Лото. Лото карталары. Сыр, гимбә һәм шампиньон суган белән хамидор. Нәрсә әзерләп буладыр дип уйлыйсыз бу ингредиентларда? Бу ингредиентларда мин бер генә әйбер пешерә алыр идем, миңа калса. Ул да булса лазанья. Татар халык ризыгы. Лазанья. Камырыннан күренеп торай, камырына карау белән беренче тапкыр. Әйе, башка минем. Камыр дип инде тигәй. Шул башка килә. Монда инде гөмбәле булгач, гөмбәле Хәтта соус башыма да белән. килмәй ничек пешереп була аны.
Biz соңгы арада безнең премьера чыкты әле күптән түгел генә. Без изгенә сөйләп алыйм әле. 2 атна без көн сайын безгә обед та бирмәделәр. Без көн сайын дошарак ашадык. 2 атна. Шуңа күрә мин бу ингредиентларны күргәч мин теге Шул искә төште. шул искә төште түгел. Ниндидер тәмле әйбер була икән бу дип уйладым. Ниһаять бер нормаль әйбер. әйбәтләп башлыйбыз икән. Ашыйбыз әлбәттә. Бүген менә нәкъ менә обед вакытына туры килә, төшкә ашка. Менә хәзер шуны әзерләйсез, аннан соң бергәләшеп башлыйбыз. Үзебез дә ашарлык булгач тырышырга кирәк. Бүген тырышырга кирәк башлыйбыз. Нәрсәдән башлыйсыз эшне? Кара, менә. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмарадан. Лазанья өчен духовка кирәк буламы? Кирәк була. Кирәк була. Менә бу савытында кулланасыз, күрәсезме? Астында Кукмара дип язган. Кстати, һәрбер табада мен фирменный логотип бар, Кукмара дигән күрәсезме? Бөтенесендә дә бар. Монда да кирәк Кукмараны яратабыз. Алып куям. Таба кастрюля кирәкме, нәрсә кирәк Лазанья? Кирәк булачак таба. Таба кирәк була. Гриль таба да бар, кирәк булса. Юк, анысы Менә мондай бар. Так, монсын без калдырып торыйк, монсын андый-мондай җиңә калсагыз, бүләгитә кирәк була бит сезгә. Үзләрне кулландырмабыз бүген. Так, булды? Булды. Тагы нәрсәләр? Так, безнең кыргыч бар, әйме. Пышак. Май. Пышак кирәк була. Әле кирәк булса, тагын бер тактада бар әле сезгә. Пышаклар бунда. Ну, беребез матур, беребез Батыр. батыр. Әйе. Так, безгә хәзер беренче сәгатьтә беребезгә рисны кырып, беребез Безнең ел актеры, шәһәр хакимияте буенча Ярчалы шәһәренә ел актеры. Марсель Мусавиров булды, шуңа күрә мин бөтен ышанычымны сиңа тапшырам. Рәхмәт. Аның өчен Мин нәрсә сиңа бирделәр? ышанып Белмәй булдым. Диплом. Диплом бирделәр статуэтка белән. Әле алды гына бит әле. Бош булыр, бош Мәдәният булыр. хезмәткәрләре көненә әле. Әле бит, бош әле. булыр, әле кем белсен әле. Шул бер кызынрак бит, менә диплом Артистка акча кирәкме инде? Артистка акча кирәк әлбәттә. Нәрсә кирәк артистка? Дан, шөһрәт, кирәк. Тамашачы. Ның мәхәббәте. Белмим, артист эстрада белән артист драма ул бит инде төрле Әйе, артистлар. әлбәттә. Безнең өчен менә тамашачының алкышлауны сезгә дә шулай инде әлбәттә. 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 Аншла кирәк инде. Ничек ул яктан сезнең театрда? Аллага шөкер. Аллага шөкер. Яңа бинага күчкәчтән инде халык Әле та күптән бик. яңа бина үчтегез. Әйе, икенче сезоныбыз үтеп бара инде яңа бинада. Безнең гримеркаларыбыз бар инде. Үзебезнең гримерка душларыбыз бар. Бөтенләй бер гримеркада. Идә инде чип-чиста кеш кайтасыз. Идәгә теге суларга Әйе. утырасы юк инде, әрәм итеп. Репетиция бетә, спектакль алдыннан душ кырып чыгасың, рәхәтләнеп, үз гримеркаңда бикләнеп, киенәсең, төзәнәсең и сәхнәгә. Үзеңне инде. Сәхнә чыктың, тагын кирип китәсең. Нәкъ шулай. Әле артистлар театрда яшәйләр, рәхәт яшәйләр. Аллага шөкер. Әйе. Мин бик сөендерә, әлбәттә, инде дәүләт тарафыннан менә шул артистлар, актерлар ягына дип әйтик инде игътибарны юнәлткәндә. Миңа калса спортка түккән акчаларның ярар, әҗәсәп торыгыз сәясәтне. Ансы безгә караганда. Актерларга, артистларга бирегез. Беренче башлагыз инде. Так, әйдә. Әкренләп. Син сырга тотынасыңмы? Мин Әйдә. суган туры торам. Әле сырга хәтле ерак тору миңа калса. Юк, хәзер безгә тизәсе була. Тизәбез. Мин шулай дип уйлыйм. Мин үзем пешергән юк, ашап кына караган бар. Миңа калса башта. Монда сез Безгә нәрсәне юк, кыздырып анда аласыз? суганны Суган кыздырып, белән гөмбәме? әйе, Итне? суган белән гөмбәне кыздырып, итне камыр арасында сыр белән җәябез. Миңа калса итне дә кыздырырга кирәк. Әйе, нигә Кирәкме? кыздырып алмыйсыз? Әйдәгез кыздырып алыйк. Ул момент пешә бит аннан соң. Ул бит анасын ни юешләнеп духовкада пешә. Монда ул уже кыздырылган булгач, Әйе. ул уже җыелган Тыңла син, була. акыллы кешесез. Ярар. А? Дөрес әйтә ул. Әйдә. Так, алайса шулай торабыз. Менә шуларны Хәзер- кыздырып алса, буларны инде шалт слой-слойграк куеп чыгасыз аннан соң. Шулай бит? Әйе, мин шулай дип уйлыйм. Ярар, сез әлегә нәрсәдер турый торасызмы, эшләп торасызмы? Мин әйтәм, мин Чыгып керәсез. газны кушып бирәм сезгә, әмма газны кирәк булса кушып бирәм. Мин эшләп керәм хәзер. Сез ул эшне эшләгән арада берәр нәрсәгә тотылмагыз. Ой, тавышлары. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә Кукмарада җитештерелә. Менә әле хәтта язу да бар. Сделано в России дигән. Бу заманча шәп савыт-сабаларны сез дуслар табалармы, кастрюльләрме, казаннармы, һәр төрле нинди ассортиментлары бар. Барысын да интернет кибеттән заказ биреп, игезгә кайтарта аласыз. Бер кайда чыгасыгыз булмый. Чаллыга кирәк буламы, Уфагамы анда белмим, Башкортстангамы китереп бирәр менә ансы хак.
Кімде кім инде қолына тұтып қарап алырға ярата екен. Міне сіз инде келгенсіз екен Қазанға бүгін. Бір келген фұрсаттан, қошан әлі тағын. Мен сіздің үшін айтам қазір кибетлерін. Біріншіден бар кибетлері Көкмарада, фирменің кибетлері, һәм Қазанда. Қазанда Павлюхин урамы 114. Сен Қазанда оқыдың ма? Мен Павлюхин урамында яшадым. Міне 114 білесің, демек шында кіраласа еді. Шулай Рихард Зорга 11 адресі бойынша орнашқан Горький парк сауда үзәгінің бірінші қатында. Андан соң Мусин урамы 23 б, һәм Ленинградский урамы 27 адресі бойынша орнашқан бәхетлі кибетінің бірінші қатында. Мына шул Көкмара кибеті. Кстати, аларның әлі тағын София линиялы яңа сауыт сабалар шыға башады. Нержавейк шындай ма? Шындай матур, шындай алдырап тұра. Сені инден инде плита. Міне шушындай. Электр сенекінден инде. Марсель. Gaz. Міне. Аларның шу кәстрүлләре табалары газға да туры келе, электрға да туры келе, һәм индукцияға да туры келе. Міне бит. Рахмет! Мен қушып жібәрейін ме мұны? Театр турында. Бүгін нәрсе турында сешеміз. Сен театр турында ма театрға? Біз соған ошамайбыз, конечно, барысында мен де ошамайбыз. Шынап, аның барысында кесері керек түгіл еді. Шол апайым. Сіз апайым сешар бейт? Шол да сешар ма апайым дейді? Апай дейді. Йо, апайым дейді. Менің әне башкерден, әке оқтаныштан. Балай сәшелешелер, аңашылды. Аңашылды сіздің. Пожалуйста, нетмәйін деген. Қысқа шағын айда. Ғайлә турында? Мен үшінші бала, 2 абыйым бар. Ұлы абыйым қадірлеп кіна өстірділер енді? Қадірлеп кіна өстілер. Біз ғайләді шул ижат кішілер бізде yok. Бізде шул жеңгей гіне. Мен һәм жеңгей Олина Шәріпжанова. Сен неге кетерге болдың енді шылай? Менің әне қияланған театр артисті болырған. Лекен өзінің қиялын сенде? Ол өз оқырға кірген, неге нәрселі солап істерлік тамаққа. Так. Қойтқан, бірінші семестрін тамамылап оқып бітейінді театральныйда. Әтиян есі білген? Әбі білен бабай білген, үйге қойтмада башқа бізге шеген тұрмышлы кіші керек ме қойлады деп. Мен, короче, мұнда боқларға тұршам. Боқларға, мені сенеке болды деп білем, майында берсең? Майында берсең сен? Убирай, пожалуйста. Шулай иттіріп, аннасын кім болып кеткен еді алайса? Әне татар тілі һәм әдебиет оқушысы, әтейім Татарстанның атқазанған энергетигі. Әне ғыбыры бойыңде алайса ерегінде ерткен театраль кружоклар алып барып. Алып барды. Бер, әжа салабыз. Аны қыздырға бұла бетінесі разы. Әмптігі яртысын неше тәбіз? Асы игезе атып бітесіз. Үйде бит туған. Сен күштенішке. Шулай иттіріп, қызым, сеңа сендіріп өстірді ме? Сен өзінің бұтыға шынды сөз бар де, өзің аңылап сайладың бұл профессияны әлі сәйінде әнең? Жоқ, өзім. Мен білмейм, бәлкі әне етергіш болғандыр, чүнки білік шақтан оқ әне біздің спектакльлер қорыға, өзі біздің шалы Татар дәулет драма театрына барайды. Анасың, Камал театр шалыға келейді бітейін гастроллерге. Алып барайды. Анасың бітейінде біз шул зәңгер шәл. Ақабәт ұяттың шылай тұрып. Телевизион, спектакльлер қорап. Үсіп. Театрға барасың келді. Театр артисті болмасам, бәлкі режиссер болған болар. Чүнки мен музыка мәктәбінде оқығанда бикнің ғошиқ едім шул профессияға. Мен қарабой бөлікні бітірдім, тамамладым. Бар-бір тұрмышыны ижатләмейлеген болар едім. Шылай бит. Аңашылды. Марсель, сен? Так. Марсель, мен адеге ағаш қошықны берсең сен? Бек шәп болады. Мұнда керектір керек. Тұра рахаттанып. Анда көресің неше қатлы боларға дейін. Көп керек олар. Ейді тұра бітірек біз мұны. Біз әлі қатта әбіз тауық екен сразу салабыз нешек. Мұнда сіз әйдерге дейш? Башта мен қалса... Мен қадай башта Башта ит керек ей ме? Ит керек деп біле қарайым. Йоқ, зачем? Әбіздің бет тағым не бар? Тағым табалар бар? Йоқ, мен оны бірге боладыр, бірге де боладыр. Бірге де бола, бірге де? Біздің тауық иті ұзақ пішіне бейді. Бірге бола. Сіз менен сұрамадыз? Башта, а зачем сіз ниттегіз құштығыз? Мен құштым. Суғанны надо было до золотистого прожарить. Керек не? Нормально, сіз бет яратмын дедіңіз. Деметен болар қызғанды яратмайдардыр, енді бек артық қызғанды дейдің дайын. Сабыр. Мен просто суған білен вообще... Неге суғанға шындай не? Білмейм, мен Мен өзінде суған шан, мен бір второй блюдоларға салам еді суған. Yok, мен аңлай мені, бала шақта, мен де шындай не бар еді ме?
Мин пешкән суган яратмыйм, чөнки пешкән суганны бирәләр иде балалар бакчасында. Менә иң яратмаган әйбер шуннан. Аны кызган суган, мондый суган нормаль инде. Минем әнием үлеп суган ярата. Ул кыстыбыйга да суган сала. Ләлдә сала. Ләкин минем өчен аерым кыстыбый, сугансыз. сугансыз. Ну менә яратмыйм мин суган. Исен яратмыйм, кыяфәтен яратмыйм, турарга яратмыйм. Синең бер төрле булганбыз. Мин дә балачак шулай үтте. Миңа аерым пешерәләр игел. Миңа башта алып калалар иде ашны, аннары. Сезнең балаларың булса, Кисез балалар. Минем малайда ашамый суган. Конечно, инде. Инәсе мискин. Ай-яй. Так. Марсель, син театрга килү. Ярар. Кызларга ничектер без әйтәбез, ул килешә инде ул профессия дип. Аллага шөкер, иратларга да, егетләргә дә килешә. Син менә. Мин башта элек музыкаль училище бетергән идем. Октябрьский шәһәрендә. Нәрсә буенча? Җыр, вокал, шу бию безнең инде фольклор отделение иде. Ул безнең анда Талага, Фирис Кагиров, Рашат Фатуллин бер җирдә укыдык инде. Шул Туймазыда. Факультет Октябрьский шәһәрендә. Октябрьский, Оннары менә кемдер җыр буенча китә. Миңа инде теге биеп та йөргәч, без инде анда обрядлар куя идек, элекке гореф-гадәтләрне. Шуннан әйттеләр дә, син театрына барып кара әле дип. Армиягә китәргә җыенып йөри идем. Моннары инде Нур театрына Уфада курс җыялар иде. Барып кара әле, шунда укырга кергән. Барган, укырга кирдем дә. Үзем дә аңламый калдым башта беренче елда. Кайда элеккәнне дә аңламадым. Театр дөньясын белмәйдем. Театрда спектакльдә карага юк гомеремдә дә. Катнашканында юк. Катнашканда юк. Без гореф-гадәтләр генә куя идек, обрядлар эзләп, авыллар буйлап, елаларны шул бөтенләй башка әйбер театрда уйнау бөтенләй. Шул гына фольклор белән. Монда салыйм әле. Син Казанда укыдың бит бу шуга? Мен Казанда, мен Казан мәдәният һәм сәнгать университетында Ринат Хасанович Аюпов, ул Кәрим театрының баш режиссеры. Менә минем остазым, ул безнең курсыбыздан 2 генә кыз театр өлкәсен сайлады. Өлкәсен сайлады ул. Мин һәм минем курсташым Альсина Закирова, ул безнең шул Кәрим театрында калды инде. Мин Кәрим театрында калмадым, кыз кеше бит инде ул кияүгә чыгарга омтыла. Шуның өчен Кияүгә чыктың да. Иншалла кайтырга булдым. Минем 2 абыем да Казанда тора. Аннан соң әни белән әти олыгаялар, картаялар бит инде дип. Шалыда әни белән әти янында булып дип, мин шуңа. Нинди бала, кара әле әти әнисен үлеп торган дип. Шунда кайтып киттең дә, шунда кияүгә чыктың. Шулай иттем. Син Нурда эшләдең? Нурда мин укыган чакта беренче курстан эшкә алганнар иде, укып Нурда эшләп йөрдем инде. Беренче рольне хәтерлисеңме? Массада иде ул. Күмәр сәхнәләрендә. Камалдамы? Юк. Нур театрында анда хәзер искә Мирхәйдәр Фәйзиның асыл яр түгел иде. Онтында Аккалфак спектаклендә. Шунда биеп йөреп, шулай кирип киттек инде Кәнәп театрга, әкияттә бер кашан алса. Серьезный рольләр минем башланды ул Туймаз театрында. Туймазга күчеп кайткачтын, Туймаз театры эшләй башлагач, әкренләп шун роль бирделәрме инде? Күп кенә рольләр, Аллага шөкер, анда артистлар күп түгел, шуңа инде син анда рольсыз ятмыйсың. Синең рольләрең һәрбер спектакльдә бар. Кечкенә роль булса зур, чөнки бәләки шәһәргә бөтенесе дә кайтасы килми. Шакыру булгач инде кайттым. Театр бар, театр гөрләп эшләй, гел тулы заллар, анда ярты зал дигән әйбер, анда юк та ул, анда гел тулы зал. Рәхәт бит инде. Гел гастрольләр да күп. Айдыр теге. Ахшлак. Минем беренче ролем беләсеңме инде? Беләм. Инде. Малай роле булгандыр. Белеки буйлы булганга. Андый рольләрне дә уйнадым. Юк, ул түгел мин. Зәңгәршәдән Мәйсәрә дигән. Юк. Әле җырлы рольләрне әле уйный башладым гына әле. Бар белмисең инде. Балалар өчен спектакль. Балалар өчен спектакль. Да-да-да. Дуймабышка. Юк, Актышкан. Юк, мин бәсем әйтәсем килгән иде, куян дип нишәптер. Куянны да уйнадым. Мәйтәм әгәр дә куян дип, берәр җанварны мәйтәм җәлеп итсәм, үпкәләр дип уйладым, мәйтәм әйтмәдем инде. Юк, әйтәсем килгән иде, калап. Актышкан мин. Актышкан спектаклендә Актышкан ролен уйнадым. Башлар булган иде бу. Аннан чик пи-пи-пи-пи тавышын эшкәртеп. Ну, алайрак та булды инде. Аннан соң инде Шаллы тамашачысына 3 ел үткәч, 3 ел эшләгәч, Зифа Кадырованың Сагынырсың мен булмам спектаклендә шул Сөмбел роле белән дип әйтсәм буладыр инде. Танылдым әйе. Җылаттым инде кешеләрне. Кешеләрне җылаттым инде.
Үзем дә җыладым Үзем диген. дә җыладым, ул спектакльләрне уйна атналар буе гастрольләргә чыгып китә иде. Көн сайын сагынырсың мин булмам, көн сайын җылашып. Әйе. Мин ул спектакльне караган идем, Туймазда эшләгән чакта да алар гастрольгә килгәннәр иде. Ә, шулай. Әйе. Аның башкаруында. Алсу өчен куелган спектакль кебек иде инде ул. Шулай диде, синең спектакль инде бу. Берәр изеген сөйләп күрсәтәләр иде. Юк, әйдә булады. Шаярта. Теге Хәзер безнең рубрика булачак, кем белә. Бәлкем шундый Нинди рубрика булыр. Спектакльдән изек дигән. Белмим. Редакторлар ничек әзерләп куйган инде. ярар. Әйе. Яра. Хәзерге вакытта синең дә рольләрең күп, Аллага шөкер, син Аллага инде шул театрның йолдызларының берсе. Сездә бит йолдызлардыр инде анда. Яшьләр Аллага шөкер безнең күп эшли. Яшьләр, Мин яшькә син яшьләр керәсеңдер Керәм, инде. инде керәм. Яшьләр бездә күп эшли дип. Яшьләр бит 35 яшькә кадәр шуңа күрә бездә яшьләр. Әле Марселдә керә ул. Минем әле бер 3-4 аем калды. Бу не тиздә мин юбилей дип әйтәсең килдем әллә син. Әйе. Юк, Юбилейна. сез бергә спектакль уйныйсың, бер спектакль. Әйе, без партнерлар инде. Сәхнәдәш партнерлар. Ага. Менә әле былтыр чыкты безнең премьера. Нәрсә дигән? Шәһәр Брежнев. Аны укыган юкмы? Роман Шамил Идиятуллинның. Мин Брежнев шәһәре икәнен беләм, шалның булганын. Менә Шул шау. Вакытны мин әле тарих хәтерлим. Мин вакытта бар идем инде. Менә ул 90-нчы еллар турында ул спектакль. Безнең бит инде шәһәр ул кемдер әйтә криминаль шәһәр булган диләр бит инде. Бандитизм бик каты күп булган. Аннан соң һәм гомумән бу шәһәр төзүчеләр шәһәрне төзегәннәр бит инде. Әлбәттә, ул бит Эшкә әле ул бик яшь шәһәр. бик яшь шәһәр, анда бит инде Чаллыга шәһәрне КамАЗ. төзергә дип килгәннәр, Әйе. КамАЗ төзергә дип килгәннәр. Һәм безнең спектаклебездә нәкъ шуның турында ул теге бик тирән эчтәлекле тарихи спектакль. Ну, Марсель белән без шунда, мин укытучы Марина Михайловна ролен Ну, башкарам. андагы спектакльне сәхнәне уйнамаспыз, яме? Юк, аны уйнамыйбыз, ул теге. Ул интим сәхнәләр анда. Ну, Всё, кашан алдагысы кашан? Берсе көндә кирәк иншаллага. 1 апрель. Булда. Бик үзенчәлекле инде. үзенчәлекле спектакль. Юк, анда сез Так. ир белән хатын уйныйсыз инде. Юк. Егет белән кыз иде. Ир белән кыз. Я, салып бетрик инде ул гын бәне. Биткәндер инде, безнең әле тагын бит. Бүген бә бетмәсгә. Битмәс. Кара әле, юк, минем сорыйсы килә. Менә синең хатының бар, синең ирең бар, име? Сондый рольләрне уйнаганда сезнең ир белән хатын нәрсә диләр? Әйтәме ул Ну, белән без нәрсә бит театр артисты. Алар аңлыйлар инде. Аңлыйлар инде. Ничек дип әйтеп. Ha? Ну, безнең бит Көнләшмиләрме дип сорыйсым килә инде. безнең бит телесный теге ниләр юк. Юк, Безнең андый аңлашмайм. безнең Бар сәхнәдә кочаклашасы бит инде. Юк, безнең менә ул спектакльдә шул сәхнәләр куелган. Без барсы да күз белән, менә арада безнең ара бар. Һәм без шул сәхнәне уйнарга тиеш, шундый арада бер-беребезгә тотынмыйча. Күз белән, текст белән, тотынмыйча. Шундый аның задачалары шундый иде спектакльдә. Һәм барсы да ачык күренергә тиеш, аңлашырга тиеш. Сезнең җәмәгатьләр бар аңлый инде. Шулай бит алар бит Без белгәннәрдер. бит инде театрда бер генә партнер түгел. Минем Аңлашыла, мәсәлән аңла. һәрбер Минем яшь партнерларым, минем анда Минем минем партнерларым күп, гомумән театрда, спектакльләрдә. Шуңа күрә Ой. һәрбер артистка көндәшә башласаң, Вай. ышкынырга кирәк. Хатының театр артисты булса, Әле ышкынырым мөгаен. ул театр артисты булырга хыялланган. Әйе. Аның бер нидә бар, ул сәхнә менә мәхәббәт уйнылар итен парлар. Ул бит бөтен артистта сәхнәдә мәхәббәтне уйный алмый, ансы да бар. Әле аның менә шул яклары бар. Кемдер сәхнәдә ярата белә партнерын, кемдер юк. Һәм менә мин үземнең истә беренче елларда эшләгәндә мин сәхнәдә ярата белми идем. Күрем. Беләсең. Мин сизәм, беләсең. Ярат дип Партнерларым күп булгач. шулай өлкән артистлар да әйтә, ярат дип әйтәләр. Ярат күренмәй, менә ярат шын күңелдән Станиславский ярат. буенча ышанмыйм. Ышанмыйм. Яратуңа ышанмыйм. Ярат. Любить, Ярар. хотеть, коснуться. Шулай бит? Әйе. Шундый бирләр дә бармы? Ну, укырга кирәк инде укырга. Моны теге карап торырга гына. Баграк кисмисеңме? Баграк булсам. Юк, моны монда каяк нишәтәбез аны? Юк, әле бу Башта итне кыздырып Әйдәбез алган. итне салып инде, Юк. итне салып инде. Әйе. булат. Булган Әйдәбез. бит инде. Нә бит инде? Миңа калса булмаган. Минем тагы да кыздырасы килә. Хәзер бу су ните бетә, чыгып бетә, эше бетә. Тагын бераз гына май өстәп, аннан соң фарш белән кыздырса, менә ул прям сок булачак. Без гомумән кирәк булса мин фаршны аерым да кыздырам, таба бирәм. Юк, кирәк эмас. Яңадан өстәргә
Анасын üstüne салабыз. Bunu ничек телисез? Алай тизрәк булыр. Алай тизрәк тә Yok. була. Аманы узак кыздырасың, булган бит инде бу. Алсу. Жай булмаган инде бу. Әле ит кызганда кызар ул тагын таралы бетә ул. Ой, монда Yok, yok. ике яктан ике ират теләсәң нәрсә эшләгез. Yok. Ярар, әйдә кыздырыйк. Менә безнең тагын шундый бар. Кара, о! Испытание да үткәрәбез хәзер. Бер уңайдан. Кадәр булыр шундый. Итне дә салыйк инде. Кызатырсыннар, я. Әйе, шайтсы. Ул безнең ит бин фарш бит булайм. Әйе, мин дә шундый булыйм. Фарш пашаган инде. Турага кирәк мин. Так. Ярар. Партнерлар белән бөтен нәрсә аңлашылды. Әйе. Мин инде аңладым. Яңа бинада эшлисез. Рәхәтләнеп җирим, эшегездә җитәрлек бөтен нәрсә бар. Театрдан тыштагын. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Әйе, сезнең атнаның 7 көне дә о заманда бармы ял көннәре? Юк. Безнең дүшәмбе ял, мәләкин Санала. гелгенә булмый ул. Айга берләксә була инде. Ничек Гел премьератынан премьера, шуңа премьера алдына безнең яллар бирелмәй инде, вакыт юк, җитешмәй чыгарырга. Ни, репетиция. Әйе. Безнең менә декабрь Ничәдән ничә хәтле башланган? Ничәдә башланган? Безнең ненормированный рабочий Юган, көн, но но безнең сез төнгә хәтле бит спектакль куйсагыз, 9-га хәтле сез бит иртән тагын 8-гә килмисез. Без 9-га 30-да уже хореография залында булырга тиешбез. 9-да 30-да безнең хореография башлана. Унда 30-да ул безнең бетә һәм безне вокалга җибәрәләр. Мәсәлән, мин җырлый кемдә торган. җырларга бара. Мин җырларга кирип китәм, чөнки спектакльләрдә җырлыйм, гел минем тавышымны бит инде ачып торырга кирәк. Мин кирип китәм вокалга, шул арада кемдер тиз генә чәй эчеп өлгерә. Мин җырлап чыгам да, мәсәлән, безнең уже 11-дә репетиция башлана. 11-дә репетиция башлана да, если безгә повезет икән, без обедка сәгать 2-дә китәбез. Если режиссер өлгерми икән, ну, үзе безнең Олег Вакыт кыса Князевич булганда безне җибәрә инде обедка. Мәсәлән, 1 сәгать обед бирә дә, анасын яңадан дәвам итәбез. Һәм инде кичке спектакльгә Кичке спектакль булса инде төшкә биттән соң инде кемнәр буш аларны гына чакырырга мөмкин дә репетициягә дәвам итәргә. Кемнәр кичке спектакльгә ял итеп килә инде. Тагын шунда Килә килә. түгел инде китеп тормыйбыз. Мин мәсәлән Абит ашап килдең дә килдең. Шаллы артында яшим. Шуңа күрә мин инде 1 сәгать Анда мәгънәсе юк кайтып йөрүнең. мәгънәсе юк, әйе. Шуңа күрә мин пока макияжларымны нидә торам, тизәнә торам, җырлый торам. Кайтып аласың сәгать 11-дә. Әйе, унда 11-дә кайтасың да инде баланы әуш-түш китереп йоклатып. Бала белән кем? Иртән садикка, шул 8-гә шәһәргә киләм, садикка кертеп җибәрәм дә, эшкә киләм. Аннан соң инде әтисе барып ала садиктан, я минем әти әни алар садик кырында мин специально садикны да әти белән әни өйләре янында сайладым. Үземнең әти әни янында. Балага игътибарың аз инде алайса. Мин аны үзем белән эшкә дә алып барам, ул минем спектакльләрдә. Менә хәзер беренче спектакльдә катнашты. Катнаша. Әйе. Ничә яшь? 7 тула июньдә. Ну, яшь. Шул театрда яшибез дисәң дә була инде. Әйе, театрда яшибез. Ну, театрдан тыш дигәндән анда коллега да әлме хәзер сезнең белән. Әйе. Күңел радиосында хәзер инде менә 1 елга якын эшләп киләм инде. Алып барышы бармы? Табам инде бу шара каралар шунда. Мин катырак кыздырганмын икән. Әкрен я Дүшәмбе көнде Шулда яшәп моның суда бар. Суда бар, әйдә. Атнаганчы тапкыр син анда күңел радиосында. 2-3 тапкыр барам инде эфирга. Аха. Тагын бер агач кашык бар анда, Марсель. Алып бирәле. Әнә җәмәгать без хәзер итне кыздырырга салабыз аны монда. Шулай иттереп. Ай. Аның үзенең дә капкашы бар иде. Карагыз, алып, бәлки. Хәзер без монда итне кыздырып алабыз, анасын монда кушабыз, помидорны монда салабыз да, без бу эшне эшләгәндә, сез реклама карагыз, яме? Реклама. Достар, TMTV телеканалында тәмле краш тапшыру дәвам итә, бездә кунакта Аяз Гөләҗев исемендәге Чаллы дәүләт драма театры артистлары Алсу һәм Марсель. Фамилиясында белән хәтерлим. Әйтеп карале. Мусавиров Гыйльманова. Беләсең икән. Утыр бишле. Сон. Хәтер. Так, безнең бүген лазанья дигән нәрсә пешерә, белмим дөрес микән, юк микән. Без аны тапшыру ахырында белербез. Әлегә алар шулай дип уйладылар да. Менә булып итеп төздек лазаньяны менә бу нәрсәләрен типкәе. Әйдәгез, хәзер эшибез, эшен бетерәбез, озатабыз духовкага. Син әйдә Бисмилла. Бисмилла. безнең шаркын сал, мин Соңга сыр салып штрихлары калды. Үзең күмән пешергән бармы лазанья син? Бар. Син лазанья пешерә торган кешеме?
Sizning bilan bunda ikkinchi turli kelib chiqayin deb Aha. o'qaymiz. Tabii men biraz yardım etmem ne baytır yardım etken boyun. Takısında tanı sizde. Belkim. Yani da agar yardım etken için. Tak. Her bir soyga sır solabız mı ne? Ayı soyttirabız. Tak. Az gene. Ol ya bir şaşak bir-birisinden şu soyları. Yarar. Bit temli buna indi bu. Tuzun koyup qaramadık Dağın kan işte. salmasan. Buldu Yok, buldu. işte. Üstüne koysun. Yarım. Neydi? Buldu mu? Ayı. Marcel. Bir de Marcel. Şalt şalt. Irbosh xotin mo'yin degandek Uzak o'ylab turaga vaqt yo'q. vaqt yo'q. Inshaalloh foydasi bor. Aslında bugün spektakl. Bugun Bugun yo'q. Bugun Bugün sizga yolka berganlardir yo'q. endi. Bittisi ketib qoldilar endi anda. Qo'yollar bo'lib. Salom aytag'iz. Bizning turida siylay, no siylay bir premyeralar turida chaqirib qolsa, yana yoshli xalqi. Siz bilasizmi sizda shunday teatr Premyera bor bo'ldi mana jumg'a ham shanba kunlari bizning teatrimizda Abu Ghali Sina degan premyera o'zida. Tak. Abu Ghali Sinani o'qiganing bormi? Albatta. Hali sening bit o'qish qizlaring da bor sening tog'ida. Yo'q, ularning o'qigani yo'q. Ha, yo'qmi? Ul G'olim turunda. Ayı. Abu Ghali Sina Minanın bitadi. bir tuğanı Ebul Haris rolünde. Abul Haris, Ayı. Mening manda boqrol Kanizak. Kanizak. Podshoh qizining Kanizagi endi. Yardamchisi. Yardamchisi. Kazinak degishdi. Kazinaki deb o'ylayman. Bizni shu Kazinaki deb yurtdilar endi. Biz ikki qiz o'ynaymiz anda. Kazinaki. Spektakl bik shunday Lik, mesela. Qiziq kelib bik chiqdimi? qiziq. Bik qiziq kelib Hammasi. chiqdi. Nık yarki de beytik. Onda kostümleri de, büyüleri de. Bizning Vostok stilinde şunday. Büyülerini koyun deyman. Büyük kup. Onda yartsa plastika taşlangan indan. Gilgichitlar, Men biyuli spektakllar bek yaratam. Mataga biyu pariya bo'ldi bitni bizda masalan deylik Kamal teatrida. Yani ikki taqir qaradim. Qiziq. Umuman Cholli teatrining bir spektaklini qaraganim bor. Yo'q, qo'ya men hali to'g'ri men xatirga deyman. Men Qozonda hali butun teatrlarga chirganim yo'q. Yurishga kerak. Kerak. Bik kerak. Anglayman. Silagiz. Mana solib bitirgadir deb o'ylayman. Все, bu singamaydi. Tamam, solab. Ayı. Solabmiz. Direkt solab. Solabizmi? Solab. Bir ret. Üstü koplanıp Bir olsun. Ayye, yara. Aha. Nasıl solab bitirmeyiz mi? Yo'q, mana solib bitirdik. Ayye. Все. Ha, bittimi ne bunun bilan? Bu solab bitiremiz de mısın üstüne in şunu? Tamam, bir jeyemiz ayı. Ha, bo'ldi. Anda Bizning üstten qamirg'ana bo'laymi? Ayye. ayı qomir bu. Biz shulay deb o'ylaymiz. Yarar. Siz ne Sila, bilirsiniz? sila. Premyeralar shu Abu Ghali Sina. Abu Ghali Sina bizning teatrimiz bu sezonda bek ko'p premyeralar chiqadi. Birinchi premyera bo'ldi bizning Fathi Burnash Yosh yuraklar. Bu endi klassika. Ondan biz chiqardik Qopqami? Qopqa spektakli. Oygul Ahmedgaliyevaning u bizning teatrimiz grant tutgan edi. Shu grant oqshasina endi bizning spektakl. Onun da dekoratsiyalar dashab, shunday bunday motor spektakl kelib chiqdi. Bu zamancha spektakllar bormi sizda? Zamancha mana hozirgi kunni ko'rsatib turgan yoshlar. Umuman bor spektaklning da o'z tomoshachisi bor. Yosh yuraklar u endi klassika, albatta menga o'quvchilar da kela, abi boboylar da kela, maktab o'quvchilari da kela, yoshlarga da bek Üstüne solamam ki yok mu ki? Ayye, sirni solib direkt. Hem ondan so'ng Qopqadan so'ng bizning chiqdi Biz kitabisiz qolasiz Tufan Mingnulinning spektakli. Hali men onda Guljamalni jırlayım. Ayda bir kuplet. Yo'q. Hali o'shatmaga jırlayım. Osh qoringa jırlab bo'lmaydi. Yarar, yaxshi. Stop bu o'rinda. Onasini tog'in siylab bitiraymi endi. Ikkinchi hozir solamiz. Solamiz. Ne marsa sen solasın siylab. Teşekkür ederim. Ezişlerim degen. Biz kitabisiz qolsa onasini bizning chiqdi yangi ekiyatdi. Şeşek Kulmak. Şeşek Kulmak. Şeşek Kulmak hem Akburi iki ekiyatdan yazılgan bir ekiyat indi o çıktı. Tatar xalq ekiyatları bu. İnsenirovkası boyunca. Ay. Bu bizning bulda 4 premyera. Bizim 4 oyda 4 premyera çıktı. 4 oyda 4 bir rejissör çıkardı. Bir rejissör çıkardı 4'sinde. Bizning san'at yetakchimiz, o bizning teatrimizning san'at yetakchisi Kinjagulov Alek Madyaroğlu. Alek Madyaroğlu selam. Alek Madyaroğlu передаю. Alek Madyaroğlu. Selam. Tatar şanlıdır bit. Nişigin olmaz. Tatar. Tatar Alek, şimdi Tatar istemiydi. Alek.
Әйе. Аха, булды? Шул һәм инде менә хәзер чыгардык. Нәрсә чыгардык? Әбу Галисина. Әбу Галисина Һәм минем чыгардык. тиздән премьера минеке чыгар. Әле тагын премьер чыгара, Марсель үзе спектакль куя. Театрализованный. Ул театраль концерт сыман инде музыкаль спектакль менә шу әле бер формасын ничек әйтергә белмибез, но без инде ул музыкаль спектакль кебек чыга. Авыл темасы белән шундый яшьләрдән баш Бисмилла кирип китә. яшьләрдән генә торган спектакль ала булса. Шу әйттереп шул чыга, насын тагын. Халык җиреме син менә шуны? Йөри. Чаллылар, йөрегез, яме? Хәзер безнең заллар Бик уңайлар, тулы, бик заманча. хәзер 70-50% бетте. Әйе. 100% килергә була. 100% килергә була, килегез хәзер бит Пушкин картлар да бар. Гомумән, Пушкин картлары, Тукай картлары, Лермонтов картлары барысы белән дә йөрергә була. Әйе. Я, дуслар, безнең эш инде яртысы тәмам дигәндәй, эш бетте. Хәзер сезгә рубрика булачак. Театр артистларына. Я, Алсу Марсель, Марсель Алсу, рубрика шундый. Ишеп бел дип атала. Ишеп әйт. Аха. Монда төрле сыйыкчалар. Гадәттә сыйыкчалар. Сезгә менә ишеп карап, гына әйтеп бирә кирәк. Бу шулай бер, бу монсы уксус 76%, монсы спирт 96. Шаяртам. Шутка. Белергә кирәк. Кайсыгыз башлый әйдә? Суефа? әйдә. Әйдә, Суефа. Суефага. Бәрегә. Суефа. Опа. Кем башлый? Сен диясең. Мин башлыйм. Син башлыйсың. Джентльмен. Әйдә әле. Может, әзрәк тә. Әйдә. Башла шунда. Башта. Иснәргә ярамый. Әйдә. Залпым. Уксус. А? Уксус. Йот. Кара йотты мин тәгән шаярткан иде. Шунда. Ниганы. Шунда та. Йо. Су юк, монда шулай, монда. Монда барсы серьезно. Ох. Айнып киттеңме? Уяндыңмы? Булды, иң куркынычы бетте. Шынап мы? Әйе. Спирт юк, уксус бар. Юк, ул 90% түгел. Уксус, 7% гына. Ярар. Ал суйда. Әйдәм син суйда бирә. Типсин. Әйе, Абу Галисина дигәнчә. Әйдә, ал шунсы менә. Җиңелме? Җиңел дә бик әйбәт була иде. Бик әйбәт. Ник алар калганнар авырмы? Әйе, китәгә. 1-2 эш. Әйдә алсы. Май, Әйе. Нинди май? кумбагыш май. Багышмай менә бит авыр булдымы? Я. Юк, менә бит. Куркынычта түгел икән. Куркынычта түгел икән, әйе булды. Исәп 1-1. Кайсыгыз башлый хәзер? Әйдә, Марсель. Мен уксустан соң авыл жанды ха белмәдем. Нахасын, нормальный ал әйдә. Курыкма яма, әйдә. Бисмилла. Нормальный әйбер ул. Нормальный әйбер бугай. Кара сиңа Сөт. күбрәк иш уксустан соң. Сөт, чынлап та сөт, дөрес. Я. Алсу. Да беләсең тагын нәрсәләр бар? Яра лучше әйтмим. Авыр? Йо, Җиңгән. шынлап әйтәм. Шынлап. Укыма, әйе. Мин сезне бик нык ярата идем. Әйдә. Бездә Гаип сезнең итеп уйнаганнарны калмагыз. бик яратабыз, әйдә. Әйдә. Нәрсә бу? Үзләрендә шуңа да курку синең үзеңне күрсәң йөзеңне. Әйдә инде эшендә нормаль Şey дип. дисәң şey. Ә? Соң инде бу. Әйтәле Марсель нәрсә? Şeymi? Şey. Şey. Şifir әйләнгән инде бу тора. Şey. Дөрес, исәп 2-2. Şey шәс килгән иде. 6 банка калдылар, әйдәгез. Да. Минем Нишәдә булуы мөмкин буга. коронавируслардан соң әзрәк кусавой рецепторларым начарланды. Шулаймы? Шуңа күрә тик Менә кайта ул, кайтачак. моннан соң кайтырга тиеш инде. Әйдә. Тәктәрдем инде берне. Яра электродан инде берне. Әйдә киттек. Иң куркынычы аңа эләккән. Иң яратмаган әйбер шул менә. Ой. Марс. Йомырка. Süt iç tizrek. Менә монсы süt тиз була, кайсы? Менә монсы süt тизрәк. Менә şey кирәк ме? Яратмыйсы йомырка. Марсел галәк инде. Балакайым. Всё, менә хәйинде уйнарга була. Ничә тора дим. Не. Беләдер монда. Калганнары Монда калганнары инде. Йырында. Йырында. Арак юкмы? Юк.
Керек mi? Yok kerak, men içmeymiz, sonday bir. Yara. Yok, yarar değil. Biz bulduram. Ko'rinib turay. Anlaşıldı. Normal. Sen oqa. Men aytgani yo'q, men bilmadim narsa ekanini. Baram o'qimaydi. Bilgancha. Narsa eşigen ayırma bu. Yo'q. Ashim yetmagan. Haydali. Ha? Shop ketdi bu aymaga. Gülese. Birga qo'ytasiz bor. Aydat ish bitirali. Onlar aytır. Neyse narsa olsaydı. Oh. Haytam. Ayt, mana aytib qaraydi. Haytam. Bu. Qo'shgan sutni bu, yo'qmi? Ha? Sen Shulman bo'yinda turasan bet. Balık suvi brending. Balıklar aşamlığa deriz. Qarang, niye tezishli mi logikasi? Men sizga buni kishirmayman jamaat. Redaktorga. Yarar. Redaktorga bek zo'r salom ham rahmat. Oo, mana ikkisi mana qashinabda mana qolganlari vallahi normal mana. Bu Sudan Qolgan aybatrak degan soyaning boshlarig'ini barar. yilg'adaga ayber berdigiz meni. Yo. Bu qarasham, bu suvga balıklar rizqa. Normal. Tuğları bunun. Sen jellemegende. Ayda. Eng oxirdan Olmaz oga. kayf. Sop. Sen yo'qotmaymi? Kerak, balki mavzuga kerak ish bor. Ne olsun? Ayda. Qanday endi hozir ne qoldi? Smetan qoldi, kefir qoldi, shuning ichiga berdilar. Soğan soğuk. Yo, bir soğuk. Eng yaratgan bering. Это несправедливо. Ой, улям. Sen eng yaratmagan yerni qara. Bilasizmi, turmushda shunday birlar bo'lar. Sen yaratmagan yer, mana sen uni yarata boshlagancha u senga gil ilagib turashaq. Tugilay yeysa bo'ladi. Yaratırga kerak. Ayy. Ko'ngil. Qabul etira kerak, qabul etsa. Yo'q, men ham bir necha. Mening u hozir mana. Mana sen so'q etgan bo'lar. Kuni bo'yina borashaqim men. Yarar. Aytdim kerak ish bor. Bildi. Nesa men so'g'an so'g'ida isha ilmaslik. Kuchsiz qizma. Mana ayda. Bular. Shayla tag'in bir topqir. Yo'q. Nuka? Rahmat. Shu ko'rsataymi mana? Uf, xudoyim. Tuturganlar emas, so'g'anlar. Tuturganlar hali. Ayda, ikkovina qoldi. Maxalay. Bunda bitmishin artistizmni ko'rsatib bo'ladi deb so'ray. Bu so'g'an. Qaysi? Asosiyligi. Karar. Nega maqsad emas. So'ylab turmagan edi. Bitta ana qo'rqinch birlar bitta deb o'ylayman. Nima xat точно bitta. Bitgan. Nasıl bu? Sen ekmeğin молодец. Narsa? Shop ketdimi? Ella narsa degan shunda. Ko'p ishma, bratim, yemi. Ko'rishmayman, telefon deydilar, shunga qo'rqam. Ko'p ishma sen bana. Ne bu точно yoriyadi bu Alsuga elakmagan. Alsu ranjib qaytib ketadi. Kelib Bilmadingmi? Ha? Yo'q, hali yo'q. Menga podskazkalar bo'lmalar berdi. Mana bilasizmi shunday hayvon bor? Sıyır. Уже qo'rqadish. Sıyır. Ugiz. Ani suyalar. Oo. İtin çıgaralar. Anladın mı indi? İt yo'qan suv mana yo'q. İcvan tugib. Bu gadatiy suga Qanday suv? farsh qo'shilgan Farsh. suv. Bu tam bo'lib aytmasin. Atam normalmi? Tuzlagan bir shangan bit o. Bu farshli suv.
Ай булгач ярый индейме. Тагы бит уксус Всё. ишеп куяр кирәк инде. Нормальный бер калган. Куркыныч түгел. Әзер торам. Суган согы номер 2 түгел. Хөрмәтле тамашачылар, Әгәр дә исән калсам, сез әле мине тагын күрерсез чыгыш. спектакльләргә килегез. Мин уйнамасам да Сагынырсыз, килерсез. сагынырсыз. Сагынырсың, мин булмам. Ул спектакль юк инде хәзерге репертуарда. Миндә теге суган тәме һаман да авызда. Менә сез сога зелә калдым. Бу тагы да ужасныйрак. Yok. Более-менее нормальный рак. Острый. Әйе. Нәрсә? Бар острый. Bizdə yox. Fotosu yox. Чили. Чили. Молодец, әйе, sok ішіп көр. Син жиңдің алсо. Бунда героический Күпме музыка. сынауларны жиңеп чыктым. Әйе, бар. Театр не оксай шундай. Мен инде монда жиңгән булсам да, алсуга эләккәннәрен күреп, аны җиңен аңа тапшырыр идем. Әлбәттә, сен монда иң яхшылары сиңа эләктеле монда, ярар. Ул инде фаршин деген самбат. Ничек инде? Суган Ай, согы. Йомыркадан. Бар. Балык. Йомыркада эләктеле аңа. Бар менә бу. Миңа иң мөһиме суган эләкмәде. Инде сон яратмый дирем. Юк, юк, ул да суган. Ярар, алайса исәп 4-4. Табаны бүләрсез. Ярар. Яме. Шуның белән шул җәмәгать безнең. Я җырла бирәсезме, уйнапмы? Бер спектакльдә күрсәтәсезме? Үзек. Берәр сәхнә. Әйдә Марсел, син. Берәр сәхнә шуны теге кыска гына сәхнә. Теге Брежнев 91 күз белән. Нәрсә? Килдеңме? Килдеңме? Бер диалог Әйтмәде. Әйдә. Кызыкта инде. Аха. Күрәсе килә, төрү театр күрәсе килә менә. Монда хәзер шундый ни, экран. Кызыкта инде үзе. Әйтмәде. Әле менә нәрсә сөйли. Акылдан язам дип торам. Янәсе райисполкомда иске кәгазьләр яндырганнар. Утилизация инде шунда. Яшелләндерү, су үткәргеч төрле утырышлар. Анда бит кәгазьләр күп. Вакыт алардан котылырга кирәк. Әмма айлар шуларның шул кәгазьләрнең бер өлешен ташып бетергәндә, әллә ниләр уйлап чыгарырга тотынган. Нәрсә уйлап чыгарасың инде анда тагын? Андроповны 5 сентябрьгә Кайда үтәргә. һәм нәрсәгә? Юрий Владимировичны сыйру буйрыгы. Ходаем. Райисполком шуны язарда чиплеккә ыргыта. Шуннан. Кыскасы Артур 2 көнчелектә йөреп шул буйрыкны эзләгән. Тапканмы? Тапмаган, ләкин барысы бик шомлы. Баштан җыештыручылар куып җибәргән, аннары зәңгәр спецовка кигән бер ир-ат килеп яраган. Зәңгәр спецовкадан сыйрудан бит инде. Балачага түгел, башы эшли. Ә үзе шундый бер катлы. Ә син андый түгелме? Кызганыч. Шундый карыйсы килеп китте бу спектакльгезне. Видеога төшереп җибәрегез әле, яме? Нигә? Алсын, гомумән ул спектакльләр телевизион булып телефонга керәчәкме? Репертуардан төшкәчтән генә керәчәк ул. Репертуарда уйналганда спектакльләр Безнең республикабызның каналларын көтәрме? әле юк. Репертуарда булган спектакль. Видеокассеталарда. Юк, репертуардан төшкән спектакльләрне генә видео язманы YouTube Әйе. каналына кертәләр, әйе. Бар. Все, зур рәхмәт сезгә. Хәзер дегустация. Я, дусларым, сезнең лазаньягыз пешеп чыкты кебек, ләкин ашаганча мин сезгә күрсәтергә тиеш нәрсә килеп чыгарга тиеш иде анда. Хәзерме сез күрергә? Ә бәлкем дөресмәгәндер. Нәрсә дә булса булды инде хәзер. Нәрсә булды? Нәрсә булды икән анда хәзер? Иң мөһиме без чын күңелдән пешердек аны. Хәзер. Чын күңелдән. Ha. 1, 2, 3. Tada! Да-да-да. Копия булган бит инде. Копия бу. Шул бит инде, мин дә шулай дип уйлыйм, кара әле миндә менә кара. Хәзер ачып карыйбыз без аны яр. Монда бик аппетитный күренә, сезнекедә бик аппетитный күренә. Аны студияда истра инде. Ой, шундый тәмле ис. Экран аша гына җибәреп булмый. Исе бик тәмле. Әле моны әле би җәмәгатьни. Шап белән бик тирән кермим, өстеннән генә шулай. Әйе. Тирән генә ипләп кенә. Кукмара табасы. Табасына юк, зыян итмибез. Минем әни гел ачулана. Менә специально менә шундый нәрсә дип атала бу.
Misal qoshiq. Qoshiqlar белән генә Мен кистертә. Аның таба, минем әни гел таба, кукмара табалары белән генә куллана. Пимә бозасы. Минде. Шулайдым, так, алып карыйк әле. Уртасын алмадык айма. Ярар. Бисмилла. Нишаба булган бит бу? Кара әле. Син күрсәткән фотодагысы мана әле. Минде. Миңа бер Вилка. bir сәнәк бирсәгез. Үзем. Тәмле булсын. Ай, рәхмәт. Теге. Сите катыбрак киткән кебек менә бу әйберсеме? Әзгенә. Шуңа күрә урталарга калдым яме? Тәмле дип уйлыйсызмы? Тузы бер җитәм икән. Алсу bir 10 minut көттек. Исән булса. Аннары без дә ашап карабыз. Тәмле булмаган. Молодцы. Yo, ашыбыз тапшырып бергәч тә. Бик тәмле булган, молодцы. Нишлә бездә күптән лазанья пешермәделәр икән, әйме? Тәмлеме чынлап? Yo, шунлап тәмле, шунлап. Менә шундый йомшак һәм шундый туклыклы. Мин алдашканы яратам. Мин дә яратмыйм. Алдакчыларны шунлап тәмле. Ярар. Хәтта итне ашап куясым килде, мен анда тагын калган бер ит кисәгә. Ярар, мин бик шат. Молодцы. Ничек генә бүлеп бетерәс икән бу табаны. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл заводыннан. Әлеге Кукмара табасы сезнеке. Карале, Марсель, син җигит кеше буларак бүген кибеткә кирип чыгарсың инде. Иңә алып кайтырсың берәр таба. Алсумысын, билем кайсыгызга бирәм осыга. Алсуга инде әлбәттә. Алсу бит лазанья дип әйтте бит инде. Алсу Гелманова. Бу синең Оскар. Менә бит. Безнең әле Кулинария өлкәсендә Оскар менә шундый була ул. Менә Кукмара табасы ул Оскар кебек, беләсеңме? Иң кирәкле, иң яхшы. Артистларга иң кирәк әйбер инде. Моны алгач суган суы да баллы су булып тоеладыр инде хәзер. Бәлкем сез үзегезнең театрыгыздан да пешерәсезме? Сезнең бармы плитәләр? Мультиварк. Алайса иң апайт булды. Yo, әгәр сез газ плитәләре тора икән анда мәсәлән, театрга кайтырсың дигән, ярар, кирәкми. Бу хезмәт итсен, яме тузан җыеп ятмасын, иңдә хезмәт итсен. Яңалары өстәлеп торсын. Кибетләрнең адресын беләсез, белмәсәгез әйтәм, Казанга килгән саен кирегез, Павлик Норам 114. Бу беренче кибетләре. Аннан соң Рихард Зорга 11Б. Анда Горький парк зур, Горький парк садозының беренче катында. Мусин Норам 23Б һәм Ленинградскида да бар 27 адресы буенча. Анда бәхетле кибетнең беренче катында. Менә анда табалар, кастрюльләр, менә мондай духовка атыга торган савытлар, кастрюль, казаннар бар, менә нормальный казаннар. Үзегезнең син әниң кая, әтиеңнән кая тора? Авылда. Авыл җиренә менә Инде бар. Менә шундый казан учак белән алып кайтасың. Бик тәмле Плов пешерә. Менә мин дә бит плов пешерәм, мин тоже пловмен дип атыйм үземне. Синдәме? Менә коллегалар. Так что җәмәгать сездә. Яисә инде Кукмарадан алыгыз фирменный кибетләрдән, яисә интернеттан. Менә шулай. Рәхмәт. Бик зур Безнең рәхмәт. тапшырыгыз төгәлләнде, менә табанытыгызда кулыгызга. Телевизион тамашачыларга, ярышчылы тамашачыларына әйтер теләкләрегез булса, әйдәгез, рәхим итегез. Хөрмәтле тамашачылар, барчагызга да ялкынлы кайнар сәлам бездән, бөтен Татарстанга кемнәр безне карый, илебезнең кайсы төбәгендә карыйлар, барчагызга да сәлам. Үзебезнең Аяз Гыйлязов исемендәге Яш Алтылар дәүләт драма театры сәхнәсендә көтеп калабыз. Үзебезнең яңа бинабызда. Ул үзенчәлекле, яңа, матур, заманча стильдә эшләнгән. Анда килеп фотога төшүгенә дә үзе ни тора. Шуңа күрә килегез театрыбызга, спектакльләребездә көтәбез. Әйе, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне шулай ук спектакльләребездә көтеп калабыз. Килегез, бергә булыйк, бердәм булыйк һәм ялларыгызны инде бездә үткәрегез. Бик дөрес сөйлиләр, бик зур рәхмәт, бик күңелле булды сезнең белән. Тагын килегез, тагын көтеп калабыз. Иҗади уңышлар аңлашыла инде. Яңа спектакльләр, премьералар, баш рольләр, бөтенегезгә дә җитсен бөтен. Һәм әлбәттә инде гаилә бәхете. Амин. Теләп калабыз сезгә. Дуслар, тәмле көрәш тапшырышының белән төгәлләнде. Тәмле яшик, тәмле ашык, һәм тәмле көрәшне һәр атна сайын TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сезнең лазанья чынлап та бик тәмле килеп чыккан. Мин түзә алмадым, тагын ашый башладым. Ярар, бик зур рәхмәт. Әйдәгез, бергәләп сөйләнәбез. Сау булыгыз. Әйдәгез.